Нәрсә әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва Ким кешеләргә шүкр итми, шул Аллаһка шүкр итми. Һәм шул хадистан без сезне менә аңладык нәрсә, әгәр сиңа берәр кеше яхшылык эшләде икән, әлбәттә сиңа шүкр итәргә тиешсең. Һәм сиңа шүкр итмәсәң, димәк син Аллаһка шүкр итмәгән булып саналасың. Ә инде бу бүгенге хадисебез Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям безгә аңлатып бирде ничек шүкр итәргә. Һәм кеше яхшылык эшләде икән, Мәсәлән, мол Һәм иң яхшысы була, син аңа шулай башка бер төрле мал мөкә белән кайтарып бирсәң. Икенче берәү сиңа мәсәлән авырлыкта сиңа ярдәмчелек ярдәмчелек күрсәтте. Һәм син дә шулай гына авыр вакытта барып ярдәмчелек күрсәтәсең. Булышасың. Яхшы сөйтә икән, яхшы сүз белән кайтарасың, һәм башкасы, һәм башкасы. Һәм инде һәм сиңа яхшылык эшләгән, файда китергән кешегә син шулай кайтарып бирә алмасаң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Фадуляху. Ана дыға кыл деді. Аллахқа ана дыға кыл деді. Хамин яқшылық мәселесін, яқшылық файда мәселесінде, хамин де бүгінгі күнді бізге, ама мей кішілікке, ең файданы кім кетірі? Нече өлесіз? Оғалимлары біз. Алар бүгінгі күнді бізге кішілікке көрсетілер мәңгілік бәқат елін. Яны жәнеткәйлі атырған елінде. Хан кесетілер мәңгілік ғазап жолынан жаһаннам жолынан әгәр дә бүгінгі күндә ғалимдәрнең кой бер әти әниләренә караганда да күбрәк файда китергән китерә дип әйтсәк ягышмабыз чөнки күп әти әни баласын әзерли фақат бу bu фақат бу дөньяга уйламый ул ахират турында нәрсә була анда шушы бер көннек мезгил ә ғалимнәребез безне шакыра безне өйрәтә безгә күрсәтә бәхет юлын, мәңгелек бәхет юлын. Һәм инде бүген генә кулдан килә икән. Исән, бүген генә исән имен булган алимнәребезгә, гылым таратучыларга файда китергә мәддә яктан. Әлбәттә шуның эшләргә кирәк. Алимнәребезнең исемнәрен ишеткәч нәрсә дип әйтергә кирәк? Хафизахуллаһ. Рахимахуллаһ. Әгәр алимнәребез исән икән бүген генә, әйтәбез Хафизахуллаһ дип. Яни Аллаһ аны сакласын, ә инде бу дүниядан кеткен ғалимыбыздың есімін ишетәбез икән біз әйтәбез нәрсә деп рахимахулла аллах аңа рахимны шафкарлы болсын дейбіз